чакырылмаган кунак. Ишек какмый гына кердең, картлык. Аяк салмый үттең түремә, әйтерсең лә мәңгелеккә килдең. Атлауларың ныклы күренә. Дәшми генә миңа караш ташлап, бәя бирдең ахры, күзәткәч. Сиңа инде китмәс өчен килдем. Каршы килмә, дидең, сүз каткач. Ярар, дидем. Сабыр була белсәң, түремнән дә урын бирермен. Ләкин, зинһар, ашыктыра күрмә халәтемне, үзең күрерсең. Әле яшәргә дә өлгермәдем. Укып, эшләп, бала үстереп, җигелеп тарттым тормыш арбасында. Йөрмәдем лә вакыт уздырып. Ничә кабат үлемне дә күрдем. Күзгә күз караштык кайчакта. Син уйлама, картлык, мине яшәде дип, Җылы, назлы, кайнар кочакта. Соңгы сулышымда үлем дә бит Китеп барды, вакыт җитмәгәч. Аллаһым да миңа кулын сузды. Калдым, яшим, гомер бетмәгәч. Әйдә, картлык, матур гына яшик, авырлыклар салма җилкәмә, алар инде болай да сыгылган, кызулатма, төшмә теңкәмә. Сырхауларым күрмәмешкә салыш, сыкранганда капла колагың, ишек какмый кергәч, син тыйнак бул, күрсәтмәче, картлык, тырнагың. Авыр хәлгә мине дучар итмә. Йөрәгемне сакла, яндырма. Кунак булсаң, кунак итә беләм. Тик урын өстенә калдырма.